төбәкләрдә яшәүче татарларның фольклорынан аерылмый булып чыга инде Себер татары, аның фольклоры. Тамыры бер аның. Әлбәттә, аермалар да бар. Аермалар инде халыкның яшәү рәвешенә бәйле, күрше халыклар белән багланышларга бәйле аермалар булырга мөмкин. Мәсәлән, Себер татарларының тормышы табигать белән шул кадәр тыгыз бәйләнгән, һәм менә аларның фольклорында да кызылҗеп булып, табигатькә шул кадәр сакчыл караш үтә. Алар шул кадәр табигатны менә илаһилаштыралар дип әйтсәм дә артык булмас. Табигатка сакчыл караш мисал китерәм. Алар урманга барганда исәнләшеп керәләр. Алар урман иясе белән генә түгел, агачлар белән исәнләшеп керәләр. Алар җиргә кирәкмәгәндә бер генә тапкырда казык та какмыйлар, көрәк белән дә кермиләр. Һәм аны эшләгән вакытта да җиргә рәхмәт әйтеп, рөхсәт сорап эшләр менә бу эшләрне. Менә шундый күренешләр фольклорда да саклана. Бу шаккаткыч инде бу чын мәгънәсендә табигать белән камиллектә әйтәләр бит, гармониядә яшәү дип атала инде, яме? Һәм шуңа күрә дә анда менә шушы рух саклангандыр да, яме? Алар саклый, инде бу рух аларның үзләрендә саклый булып чыга безнең милләттәшләребезне. Һәм буыннан буынга менә шул күчеп бара булып чыга. Әйе. Менә бу кыйммәтләр буыннан буынга күчә. Менә шушы фольклорның саклануы өчен традицион кыйммәтләрнең тапшырылуы кирәк. Кызганычка каршы, менә бүгенге көндә шушы багланышлар өзелгән вакытларында еш күзәтәбез бит инде. Менә бу милли кыйммәтләрне тапшыруның төп коралы безнең туган тел, татар теле. Әгәр дә әби белән бабай белән онык бер телдә сөйләшә алалар икән, бу багланышлар, димәк, исән, димәк, кыйммәтләр тапшырыла. Әгәр онык башка телгә күчеп китә икән инде, менә шушы чылбырлар өзелә. Шуңа күрә хәзерге вакытта менә яшьләргә дә милли кыйммәтләрне тапшыруның яңа формаларын эзләү көн үзәгендә торган мәсьәләләрнең берсе. Һәм инде бу сезгә бик зур җаваплы вазифа дип саныйм мин. Галимнәргә бит инде аның стратегиясын эшләү, аның фәнни яктан, ана шулай ук инде кешеләрнең менә сез әйткәнчә яшьләрнең йөрәкләренә, калбләренә үтеп керлек итеп эшләргә кирәк. Кызык итеп заманнан артта калмый торган иттереп, ниндирәк сез чаралар кулланасыз, ниндирәк алымнар кулланасыз бу юнәлештә? Менә Себергә барганда кайсыларын алып бардыгыз үзегез белән? Себергә барганда инде без үзебез белән үзебез чыккан китапларны алып барабыз. Аларның нәсләрен искә төшерергә тырышабыз. Алар чынлап та исләренә төшерәсең дә, дип берсе бәйләп искә төшереп китәләр. Шунда ук оныклары да утыра, шунда ук балалары да утыра. Гадәттә шундый күренеш бар. Бер әби бар дип әйтәләр дә, ул әби янына барасың. Ул син килеп җиткәнче бөтен нәселен җыган була, анда инде бөтен кызлары, уллары, кияүләре, киленнәре, оныклары алар тыңлап утыралар. Алар кушылып китәләр. Заманча багланышлар әлбәттә менә булай гына түгел инде ул. Ул бүген безнең милли кыйммәтләрне тапшырырлык фильмнар булырга тиеш дип уйлыйм мин. Балалар өчен анимацион фильмнар заманча булырга тиеш. Балалар кабул итә торган, балалар карый торган, аларны кызыксындырырлык булырга тиеш. Шул спектакльләр, художественный фильмнар. Менә бу якны да әлбәттә без эшли алмыйбыз. Менә монда эшләргә безнең белгечләребез заманча билемле белгечләребез булсын инде. Һәм инде алар менә бу сез әйткән шушы әйберләрне безнең Татарстаннан көтәләрдер дип уйлыйм инде, башкалабыз Казаннан бу юнәлештә димәк безнең Казаныбызга зур вазифа йөкләнгән булып чыга. Берләштереп тору өчен һәм бигрәк тә менә безнең инде якынлашып инде шушы көннәрдә үткәрелүче җанисәп халык санын алу мәсьәләсендә бу бигрәк тә баш калкытып актуаль булып тора, әйме? Беренче менә каягына барсак да әйтәләр, Казанда булмаган кеше дә әйтә, Казанны күрәсебез килә диләр. Казан бит инде безнеке диләр. Бик яраталар Казанны. Ул менә җирсү дигән сүз буш сүз түгел. Ул каннан килә торган сагыну ахырысы. Чөнки ата-бабасы әллә качан моннан киткән кеше дә шушы Татарстанны Идел буен җирсеп яши. Әлбәттә Татарстаннан көтәләр, Казаннан көтәләр беренче чиратта. Әлбәттә алар үзләре дә эшли бу юнәлештә, ансамбльләр оешу, аларның үзләренең фольклорларын торгызырга тырышу. Менә хәзерге вакытта йола бәйрәмнәрендә торгызалар. Менә шундый эштә бара. Менә шушы фольклорның жанрлар системасы минем өчен кызыгаймы? Монсы ничегрәк? Себер татарларының фольклорына килгәндә, Себер татарлары безнең алар бит инде безнең юллар соңгы ел вакытларда гына барлыкка килгән. Шуңа күрә узак вакытлар изоляциядә яшәгәннәр. Әле соз якларында менә утты без электричество, интернет әле соңгы берничә елда гына кергән. Һәм менә шушы фольклорның яхшырак саклануына китергән шушы күренеш. Изоляция булып тору инде ул. Изоляциядә булу. Әлбәттә багланышлар да булган. Аларга китап та барган. Аларда китап культурасы да бик көчле.
Мәдрәсәләр булган һәрбер авылда берничә мәдрәсә булган авыллар бар. Шулай да фольклорны саклаганнар. Монда инде табигать белән бәйләнештәдер, роль уйнагандыр. Мәсәлән, аучылар яки Торнакүз, Клюква җиргә китүчеләр айлар буе урманда, избушкаларда яши. Алар кичләрен ничек үткәрә, алар бер-берсенә әкият сөйли, дастаннар сөйли. Менә шулай итеп тә күчкән бит ул кыйммәтләр. Шулай юк. Менә жанрлар турында әйткән вакытта Сибир татарларында безнең дастаннарыбыз бик сакланган. Казан татарларында бу жанр китаби дастан булып китапларга күчеп сакланса, аларда әле 70нче елларда да безнең флорапалар, өлкән фольклорчыларыбыз, Фатих Франч Урманчиевлар шактый гына дастаннар язып алалар, җыеп алалар. Дастаннар инде алар безнең шигъри һәм проза өлешләре аралашып бара торган күләмле жанрлар. Һәм 1973 елларда менә Урманчиевлар соңгы дастаннарны яза. Аларны язган вакытта әле башкаручылар дастаннарның көйле өлешләрен көйләп, шигъри өлешләрен, проза өлешләрен сөйләп, аларга күп кенә әсәрләр яздыралар. Шулай ук тылсымлы әкиятләр яхшы саклана ул вакытта. Әле менә узган кышта булган экспедиция вакытында да үзебездә шактый гына дастаннар, әлбәттә фрагменттар рәвештә язып алдык. Шулай ук тылсымлы әкиятләр дә язып алдык. Бу инде саз ягында. Менә шушы әкиятләр, шушы дастаннар, шушы фольклорның инҗе бөртекләренең, аларның инде барысы да безнең татарлыгыбызның, рухыбызны саклауда зур өлеш уйныйлар. Һәм менә шушы җан исәп барышында андагы безнең татарларыбыз чын мәгънәсендә инде шушындагы ханлыкның тарихын, аның нигезен саклап, безнең милләтебезнең дәвамчылары, оныклары, балалары татар дип язылыр дип уйлыйсызмы сез? Үзегез нинди фикер белән кайттыгыз менә бу юнәлештә? Фикерегезне әйтсәгез иде. Халык белән сөйләшкән вакытта халык үзен беркайчан да башка халык дими. Татар без диләр. Нинди татар булмаган инде диләр. Алар ачуланып аталар, сорау биргәндә дә татарыбыз гомер буе татар булып бардык диләр. Менә бу риваятләрдә дә хәтта саклана. Тарихи риваятләр бар. Алар үзләренең килеп чыгышларында берничә этник төркемне күрсәтәләр. Бу иштәкләрдә була ала инде безнең Сибирдәге төп халык. Бу Астрахань татарларында килеп чыккан, мәсәлән, бер Сәңгел белән Мәңгел турындагы тарихи риваятта Астрахань ханының кызы Аксак Тимер Астраханьны алганнан соң шушы Сибиргә качып китүе. Соңрак монда Иван Грозный Казанны алганнан соң Бәхтияр бабай дигән кешенең килеп урнашуы. Менә шушы әллә ничә этник төркемнән торган халыкның бер авыл булып утыруы турында сөйлиләр. Менә шундый әсәрләрдә дә хәтта этник хәтер саклана. Безгә дигән вакыт кызганычка каршы тәмамланды. Йомгак ясап, шушы экспедициягә нәтиҗә ясыйбыз. Файл йомгак ясаганчы тагын бер кызыклы әйбер әйтеп китим әле. Менә безнең музыкаль фольклор белгече Илгиз абый Кадыров Иялидә эшләгән озак еллар. Ул 60нчы елларда эшләгән, 60нчы-70нче еллар башында. Һәм Илгиз абыйның бүгенге көндә Сибир татарларын туй җырлары дигән китабы менә дөнья күрергә әзер итте. Якын арада чыгачак ала бирсә. Менә уникаль байлык бүгенге көндә хәтта онытылган җырлар бу китапта дөнья күрә. Менә шушындый эшләребез әлбезне тагын бар. Шундый эшләрдә эшлибез. Халыкка менә музыкаль мирасын да кайтару өстендә. Һәм йомгак ясап әйткәндә, менә мин бер үзек укып китәсем килә, үзем язып килгән әйбердән ул. Бу Тобольский районы Лайтамак авылында яшәүче информантым Давалиева Нәсип Шамал апа сүзләре. Нәсип Шамал үзе апа үзе борчыган мәсьәләне күтәрдегәннән соң болай ди. Сибир татарларында сөйләшләр күп. Алар бер-берсеннән бик аерыла. Бер-берсен аңлап та бетермиләр. Шуңа күрә бер уртак әдәби тел булырга тиеш. Учебниклар әдәби телдә булсын. Уртак әдәби тел рус телен өйрәнергә дә, иностранныйны өйрәнергә дә ярдәм итә. Менә мисал китерәм. Бер диалектта тәртнә, икенчесендә сәнәк, өченчесендә чана. Берсендә кызылса, икенчесендә ләпләвел, өченчесендә кызыл чөгендер. Берсендә Торнакүз, икенчесендә Сасия. Әбә, әкә, әптә, апа, лата, картата, бабай, картәни, өннә, картнә, кашык, калак, шабала. Менә бик күп вариантлар бар. Һәм һәр этник төркемнең үзенең аерым терминнары бар. Саз ягы, Умар ягы буендагы татарны аңламый. Менә безнең шуңа күрә уртак әдәби тел булырга тиеш. Без бер халык. Һәм әдәби телебез бөтен татарларга да аңлаешлы тел булырга тиеш, диде ул.